Сәлем дуслар, эфирда топ-клип тапшыруы. ТНТВ каналында иң гадел хит парадларының берсе. Һәм сезнең белән без, Лилияләр, узган атнаның нәтиҗәләрен бергә ясыйбыз. Резидентларыбыз үзләренең беренче тапкыр үбешүләрен хәтерлими икән? Нинди хис-тойгылар кичергәннәр икән? Булар барысы да бүгенге тапшыруда ачыкланыр. Без сезгә әлеге кызыклы темага кагылышлы информацияны җиткерербез. Киттек, дуслар! Ни кызганыч, тапшырубызның тәртибе буенча әлеге мизгелдә без бер клип белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Тавыш аҗыю сәбәпле хит парад кысаларында һәр атна бер резидентыбызны озатып калабыз. Сезнең яраткан башкаручыгызның клибы хит парадтан төшмәвен теләсәгез, SMS хәбәрләрегезне юлларга онытмагыз. Әйдәгез, алдагы клипны топ-клип хит парадында соңгы тапкыр карапбыз. İzleme sözlerinin asılın, İzleme gözlerinin motorun. Bir mina dik көңел жаласын, мұң болып yürekке yatırın. Bir mina dik көңел жаласын, мұң болып yürekке yatırın. Моңсу хәбәрдән соң яхшы хәбәр булырга тиеш. Һәм хәзер без сезне атнаның премьерасы белән таныштырып үтәбез. Хит парадта әлеге клипның гомере озын булуын теләсәгез, тавыш бирергә онытмагыз. Атнаның премьерасын карыйк һәм бергәләп тавыш юллыйк. Gül kirek demedin, көңілге ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңе караттың, üzülüp яраттым. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Bilgine көңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым, бирше бер кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Сөйеп кара әле бер тагыны да. Сөйеп кара әле бер тагыны да.
Киләсе резидентыбыз Фирүзәнең беренче үбешүе балалар бакчасында булган. Ул батырлыгын җыйган да, барып ошаткан малайны үпкән дә. Ул малай бик матур киенә торган булган. Аның күлмәген Фирүзә хәзер дә хәтерли икән. Балачак хатирәләрен яңарттык. Ә хәзер Фирүзә Парижның клибына күз салыйк. Яши гүрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Илия, беләсеңме, кем 13 яшьтә беренче тапкыр үбешкән? Бәлки, киләсе резидентыбыз Илзида Госмановадыр? Әйе, нәкъ тә шулай. Яңа ел төнендә булган бу хәл. Көтмәгәндә үбешү булды ул. Дулкынлану да, гаҗәпләнү дә бер юлы, диде Илзида. Төшләремә керә алан. Илзида Госманова. Әлеге клип ошаса, топ клип 231 коды белән 1320 номерына хәбәр салыгыз. Телияш
kızıl balam Şık jemeldi üzünü de Mehabbetine sağış ettin Tır almadın sözünü de Düşlerime kire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime kire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Alan Türkiye kızıl balam Yazların şeşek ota Şulak şeşkelerge qarab Küngelim sina qayıda Düşlerime kire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime kire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Yaptı Allah'ım kızıl balam Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Mehabbetinin kuşağı Düşlerime kire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime kire Alanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Alıdan ameli haman Bütün kişilerin jiyip, ubu özüne bir kıyılık talep ete. Әйе шул. Беренче адымны егетләр ясый. Тик кайбер очракта кызлар үзләре беренче адым ясый. Бу нәрсәне аңлата микән? Егетнең озак уйлавын аңлата инде. Егетләр, озак уйламагыз. Ошаган кешегә хисләрегезне белдерергә ашыгыгыз. Ә без сезгә алдагы клипны күрсәтергә ашыгабыз. Карыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз. Күңел ішіне генә булсын әйдә Алда мине юри сөям диген Жаннарымда давыл басылсын да Кояш нуры күмсен күңел күге Алда мине әйдә, алда мине Алда мине килә сөясә Алда мине килә алданасы Син кабызган утта киясә
Heyde bitsin yansın dürülep yürek Mehabetsiz ona nerse girek Süyülerde adaşasın gile Bir yanasım gile dik şul dille Ol da mine eyde, ol da mine Ol da mine gilesi yese Ol da mine gile, ol da nası Sin qabızgan utta kıyası Da mine gilesi yese Ol da mine gile Ol da nası Sin qabızgan utta kıyası Sin qabızgan utta kıyası Gülnaz Battалова birinchi o'bishuын bik yaxshi xatirli. Ул бу хәл 17 яшьтә булганын әйтеп узды. Бик yaxshi xatirlasa да, Gülnazның бу темага бик ачылып сөйлисе килмәде. Алайса, әйдәгез Гөлназның клибын карыйк һәм бергәләп тавыш бирик. Sular aksa Sündürüp uşakna basarma Belki esse yakınlardan Jeli parday kuke aşarma Sanalarga tuladın ya Uz maksatına sin doğru Kal Alda yol ağır bolsa da Başkana salarga aşıkma İkilengen şartla Barıl bara Yanıtınlar orada Barır izlerine yıldırda Miras bulan kalkan Ota babaday Balan barısı yoldan Biz atlıyız olga Yazgı saf jir bular dawa Jil bilen mehabet darala Su yakın tufrak hem hava Her vakit yeneşe bularlar Mağjuzaga tulu dünya Ümitimni urexiga Alda yol ağır bulsa da Başkana soylarga aşıkma İkilengen şartla Barılıp bara Yanıtınlar orada Barır izlerden yolunda Miras bular
Даридей, даридей, дараридей, да. Mucizага to'la dunyo, umidimni ura xiyolga, olda yo'l og'ir bo'lsa da, boshqani soylarga oshiqma. Лилия, син яшүсмер чакта лагерда ял итә идеңме? Әлбәттә, ул кызык чакларны хәзер дә искә алам әле. Марат Яруллин беренче тапкыр убышуын лагерда булды дип сөйләде. Ул вакытта Маратка бары тик 12 яшь кенә булган. Ничек булганын бик үк яхшы хәтерләми, ләкин кем икәнен әле дә истә тота. Маратның лагерь мәхәббәтенә сәлам юлыйбыз һәм Маратның клибын карыйбыз. Yaratkanım bəğrimi güzelim, senden başka günümü günde dügün, senin için üzle üzegin. Seni yaratıp mini duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların, unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp mini duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların, unutulmaz kara güzelim. Tiksin gene benim yüreğimde, başkalarga uğrunu yuğanıda. Benim için bari benim için, sen tuğansın yaktı dünyada. Seni yaratıp beni duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların, unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp beni duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların, unutulmaz kara güzelim. Benim mehabetim güçlü yalkın, sevgi hissi dolu yürekке. İsmini kabat kabat eytem, ul bit benim yarsu yürekte. Seni yaratıp beni duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların, unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp beni duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların, unutulmaz kara güzelim.
Эльмира Галимованың бик тырышып уку сәбәпле егетләр белән йөрергә вакыты булмаган. Тормыш иптәше белән 3 ел очрашканнан соң бер ягайла кырып җибәргәннәр. Ул вакытта Эльмирага бары тик 21 яшь булган. Ничә яшьтә беренче тапкыр үбешкәнне тамашачы үзе санасын инде диде ул безгә. Ә хәзер әйдәгез бергәләп Эльмираның клибын карыйк һәм аның өчен тавышлар бирергә онытмыйк. Балкыттың син бардың ян, милләтемнең данан исемен. Газиз җирем, минем башкалам, аерылып тора башкалардан. Аерыла башка алалардан. Ойлы да син, нурлы да син, моңлы да син, эй Казан. Моңлы да син, эй Казан. Өмет баглап яши халкым, шау чәчәктә килә язларым. Гөл бакчага күмелгәнсең, оҗмахы синдән яның. Җир шарында дан яңгырый, сиңа милли Казаным. Синдәгенә көндә шулай асылынып ата таңнарым. Тирә-якка яңгырата моң азанын Казаным. Мең елдан да артык тарихым, җиһаннарда яңгырый исемең. Туып үскән газиз җирем, моңлы назлы бишегем. Күп милләтне саяндырган, данлы Казан бәлләр бишегем. Горурланып яши халкым, туып үскән газиз җирем. Күп милләтне саяндырган, данлы Казан бәлләр бишегем. Данлы Казан бәлләр бишегем. Динара Рәхимова үзенең беренче үбешүен исендә калдырмаган. Лилия, ничек инде ул алай? Бик гади. Ләкин аның хәтерендә икенче вакыйга уелып кала. Әйе, бу хәл мәктәптә укыганда булган. Динараның классташы килеп, аның кулыннан үп иткән. Динара бу мизгелне бик җылы хисләр белән искә ала. Дуслар, яшь гомер бер генә клибын карыйк һәм шул вакытта 1320 номерына топ клип 229 коды белән SMS хәбәр юллыйк. Беренче эшлекне ачык дип игълан итәбез. 3нче урын иясен каршы алыгыз.
gün öter, yaşlık ötüp de gider. Ötergeler kalkmaz, damlar kabada datmaz. Güngeler ne yemle, maturluk hem yaratı. Yaratıp yaşık besi yaratıp. Yılmayık biz her günüye, yılmayık biz her günüye. Yılmayılı yaktı yüzler bulsun ile her günde. Yaş gömür bir güne. Şöyle biz gene birlikte. Kül gele yaşatma. Tırmışın yaratıp Yıldalı gönütte bulduk bizgin bäxetli. Bizning kulda bäxet, yaşık biz rahatlanır. Yollarımız umar, yaşlıktan matur uzar. Suyunib yaşık biz suyunishib. Yılmayık biz her günüye, yılmayık biz her günüye. Yılmayılı yaktı yüzler bulsun ile her günde. Yaş gömür bir güne. Şöyle biz gene birlikte. Kül gele yaşatma. Tırmışın yaratıp Yaş gömür bir güne. Şöyle biz gene birlikte. Kül gele yaşatma. Tırmışın yaratıp Liliya, ni uchun ko'pgina kishilar o'zlarining birinchi o'bishini esda qoldiradi buyisin? Chunki bu mezgillar bek to'lqinlantirg'ich ham xatirda bek yoqti his bo'lib o'yilib qola. Әйе, син хаклы, ләкин әле тагын бер момент бар. Ул курку хисе. Сине җавап итеп үберләр микән, яисә кире кагырлар микән? Шыннан да кызык тема инде бу. Әйдәгез бераз бүленик тә алдагы клипны карабыз һәм тавышлар юлларга онытмыйк. Көмеш медаль иясенә сүзне тапшырабыз. Әйдә, шәп қарайық. Yüzlərində qoyaş mикән, әллә ай нурларымы? Урыныннан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын, шырык-шырык көлеп торган, син
шып-шының, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шып-шығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шып-шының. Астағафирулла. Көпәкінді ұялмайша тартып отыра. Ақнұр қамат. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шып-шының, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шып-шығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шып-шының, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шып-шығын. Шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шып-шығын, сен қышытқан шып-шығын. Татар эстрадасында күп кенә клипларыбыз һәм җырларыбыз мәхәббәт темасына багышлана. Дөрестән дә шулай. Ярату турында бик күп җырлар иҗат ителгән. Ярату темасы. Димәк, тапшырубызның темасына да туры килеп тора. Беренче үбешү ярату хисе белән уралып барырга тиеш. Алдагы клибыбыз ярату темасына туры килеп тора микән? Әйдәгез, бергәләп карыйк һәм тавыш бирергә онытмыйк. Атнаның абсолют лидерын сәламлыйбыз һәм чын күңелдән котлыйбыз. Һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулымда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә миннән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулымда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы. Канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулымда.
Дуслар, ни кызганыч, тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Резидентларыбызның урыннарын билгеләдек. Темабызны тулаем ачыкладык. Киләсе атна нинди үзгәрешләр алып килер? Әлегә билгесез. Хит-парадта катнашучыларыбызның иң кайнар яңалыкларын җиткерергә сүз бирәбез. Пока-пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.